Абдулла Тукай татар халкы өчен гадәти шагыйрь генә түгел. Безнең Тукайыбыз биниһая зур берләштерү көченә ия һәм безнең Тукайыбыз татар халкы тормышына шул кадәр зур тәэсир ясаган шагыйрь. Бүтән андый затлар безнең тарихыбызда күренми. Безнең Тукайыбыз ул әйткәнемчә гадәти шагыйрь генә түгел, аның инсанлыгына изгелек сыйфатлары да салынган һәм шуңа күрә без Тукайыбызны пәйгамбәр шагыйрь рәвешендә күрәбез. Һәм ул безнең күз алдыбызга чын халык шагыйре, бердән-бер халык шагыйре булып күз алдына килеп баса. Һәм аның китаплары да гадәти китаплар гына түгел. Безнең Тукайыбызның китаплары татарның рухи кыйбласын дөресләп торучы яшәеш дәреслеге буларак кабул ителә. Менә миңа быел, ягъни 2009 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге насыйп булды. Һәм мин бу югары бүләкнең аталышында да безнең өчен бик тә кадерле, бик тә мөкатдәс төшенчәләр күрәм. Ул иң беренче чиратта әлбәттә татар дигән сүз. Татарстан, Габдулла Тукай һәм дәүләт дигән төшенчәләр. Әлбәттә, бу изге төшенчәләрне Габдулла Тукай бергә бәйләп тора. Менә татар дигәннән чыннан да безнең Тукайыбызның шундый шигъри юллары бар бит. Бар уем кичен көндезен сезнең хакта милләтем. Синең саулыгың минем саулык. Синең авыруың минем авыруым дигән. Чыннан да бу сүзләрдән күренгәнчә һәрбер каләм әһле, һәрбер иҗат кешесе ул иң беренче чиратта әлбәттә халык тормышы белән яшәргә тиеш. Әгәр дә синең күңелендә милләт гаме юк икән, син инде кулыңа каләм алырга тиеш түгелсең дип саныйм. Безнең Тукайыбызның менә шушы югары бүләге эчендә дәүләт дигән сүз дә бар. Чыннан да Тукайыбыз әйткәнчә ул безгә васыять итеп калдырган. Бу милләтне Ходаем бәхетле итсен дигән. Чыннан да бәхет ул халыкларга күктән генә иңми. Бәхетле кавым булыр өчен иң беренче чиратта әлбәттә дәүләтле булу кирәк. Безнең Тукайыбыз әйткән, һәрбер каләм әһле, һәрбер иҗат әһле ул иң беренче чиратта ватан сакчысы, ватан хезмәтчесе булырга тиеш дигән. Чыннан да бу безгә васыять буларак калдырылган сүзләр. Әгәр дә без чыннан да үз халкыбызны, үз милләтебезне бәхетле итәргә омтылабыз икән, без иң беренче чиратта әлбәттә үзебезнең халкыбызның, ватаныбызның хадиме булырга тиешбез. Һәм мин менә бу җәһәттән әлбәттә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге алуым белән бик тә горурланам. Әлбәттә, бу исем минем өчен ул бүләк кенә түгел. Ул әлбәттә зур горурлык та һәм минем иңнәргә ул өстәмә йөкләр, өстәмә бурычлар, өстәмә җаваплылыклар өсти. Шуңа күрә бу исемне күтәреп бирү миңа киләчәктә шактый җаваплы булачак дип уйлыйм мин. Әмма ләкин миңа Габдулла Тукай шагыйрь буларак барыбер рухи көчләр биреп торыр шикелле.